Умазабай, хайырлы көн. Хайырлы көн. Иң элек, менә беренче сұрау мұндай болар. Китап радиосының идеясы не дейді? Не үшін ол китап деп атала, һәм үзенчәлекләре турында сөйләп кетсәгез дейді? Китап радиосының идеясы бик гади, аның исемендә ята. Бүгінгісі күндә біз дөньяда барған өзгерешләр белән бәйле рәвештә китап оқуының түбәнәйеуін күзәтәбез, шулай бит. Мәктәпләрдә балаларына түгел, хәтта инде моңанчы ничә шәһәр дистә ел китап укыган кешеләр инде бүгенге көндә китапны укымый диярлек. Нәрсә ул китап? Дәйме? Башта глобаль мәгънәдә китап ул белем чыганагы, китап ул ниндидер мораль, этик нормалар чыганагы, китап ул тел нормалары чыганагы. Шуңа күрә әлеге радионы планлаштырганда, әлеге радионы идеясын төзегәндә, без иң беренче ратта таяндык менә шушы китап уку, китапка игътибар җәлеп итү һәм китапта язылган милли ДНКны торгызу мәсьәләсен. Татар халкы гомумән китапка бай, татар әдәбияты бай, аның тарихы бик зур, киң һәм күптәннән килә. Эфирдә нинди китаплар яңгырый дигән сорау булса, эфирга планлаштырылган китапларның ничек дип әйтим, срогы юк. Анда булачак моннан 500-600 ел элек язылган китаплар да Сәйф сарае, Кулгали китаплары булачак кайчандыр. Шулай бит. Бүгенге көндә безнең вазифа бүген актуаль булган һәм бүгенге көнне ассызыклаган һәм бүгенге көн таләпләренә туры килгән китапларны яздырып, аларны эфирга бирү. Бу, әлбәттә, китап радиосының мәдәни агарту эшенә караганда. Теләсә кайсы FM радионың нигезе ул музыка. Әлбәттә, музыкасыз, җырсыз без радиога киң күләм массаларына җәлеп итә алмаячакбыз. Бары тик китап кына укып утырып. Шуңа күрә бүгенге көндә инде мобиль кушымталарда эшли башлаган китап радиосының форматы ул музыкаль культура агарту радиосы. Инде менә билгеләп үткәнчә, белгәнебезчә Татарстанда бит инде татар телле радиолар да бар, башка төрле. Шулай ук ретро җырлар яңгыраган радиолар барлыгын да беләбез. Менә бу очракта конкуренция нинди? Аудитория җыела алырмы? Өметләр бармы? Рәхмәт. Дөресен әйткәндә, татар радиолар арасындагы конкуренцияны мин хуплыйм. Мин аны теләр идем. Чөнки конкуренция шартларында гына сыйфатлы әйбер ясап була. Сыйфатлы продукт ясап була. Халыкның мөмкин кадәр киңрәк масса халыкның игътибарын җәлеп итәрлек продукт ясап була, һәм бу, әлбәттә, моны ясап була бары тик башын эшләткән чиратта гына, һәм инде ниндидер киеренке конкурент шартларында гына. Әгәр дә күз алдына китерсәк, әгәр дә татарда бер генә радио булса, аның конкурентлары юк. Анда эшләүче кешеләрнең мотивациясе нинди? Аларның стимулы нинди? Бер нинди түгел. Гади генә ничек булса шулай, нинди кирәк шундый, үзләре өчен радио ясап ничек дип әйтим, тарату. Шулай бит. Әгәр дә инде булса, ун радио, шушы ун радио, шушы кичкенә генә таргына сегмент, татар сегменты өчен көрәштә уйлап табырга тиеш булачак җәлеп итәрлек үзенчәлекләр. Шулай бит. Кемдер җәлеп итәрлек үзенчәлек таба алмый икән, уйлап таба алмый икән, ул рейтингның астына төшәчәк. Рейтингның астына төште, аның реклама керемнәре кимиячәк һәм аның яшәргә акчасы калмаячак. Шуңа күрә мин конкуренциядан курыкмыйм, мин конкуренцияның нәрсә икәнен беләм, конкуренция шартларында эшләүнең рәхәтрәк, күңеллерәк һәм нәтиҗәлерәк икәнен яхшы күз алыйм. Ә менә аудитория җыелырмы? Өметләр бармы? Һәрбер продукт ул аудиторияга юнәлтелгән. Әгәр дә продукт аудиторияга юнәлтелмәгән икән, димәк, ул продуктның асылы юк. Шулай бит, ул буш. Буш куак. Шуңа күрә, әгәр дә инде теге исә бу продуктны син нәтиҗәле ясарга телисең икән, син теге исә бу аудиторияга карап шитәсең, шулай бит. Китап радиосының аудиториясы юк түгел. Бу аудитория интеллектуаль яктан шактый үскән, үсешкә ирешкән аудитория. Шулай ук бу милли ДНКсы
сакланган аудитория, кайсыдыр ки бу аудиторияга кирәк милли моңнар, әледән әле моңа аңа кирәк милли традицияләр, аңа кирәк музыкаль традицияләр, аңа кирәк моннан 20-30 ел элек кичкенә вакытында, яш вакытында тыңлап үскән музыкаль материал. Шулай бит. Һәм аңа кирәк сифатлы, төзек татарча сөйләм. Безнең хәзер радиоларда нәрсә? Безнең радиоларда хәзер андый сөйләм юк дәрәҗәсендә. Безнең радиоларда хәзер киң аудиторияга каралган диджейлык. Шулаймы? Диджей килде, үзенең хәлен әйтте, синең хәлеңне сорады, урамдагы һава торышын әйтте, бик яхшы чиратта, бик яхшы булмаган чиратта килде китте, төзексез һәм мәгънәсез сүз сөйләп ыргытты. Үзенә үзе килеп, үзалына үзе килеп, һәм шушына ул радионың, ничек дип әйтим, өлеш состав өлеше дип уйлый. Ул дөрестән дә шулай. Менә сез Россия радиоларын карасагыз, федераль радиоларын карасагыз, анда бөтен нәрсә корылган хайпка һәм хихахага. Ягъни мәсәлән, радио ни кадәр кызыграк һәм кызыклырак, аны шул кадәр күбрәк кеше тыңлый. Чөнки анда радионы тыңлау өчен баш эшчәнлек кирәк түгел. Анда радионы тыңлый ала, ничек дип әйтим, иң түбән кешелек эволюциясының иң түбән иерархиясында торган кешеләрдә. Югары сәнгатьне тыңлар өчен кирәк югары интеллектлы һәм югары зәвыклы кешеләр. Андый кешеләр бар һәм андый кешеләрнең саны күбәйергә тиеш. Андый кешеләрнең саны күбәйсен өчен без тырышырга тиеш. Без аларның игътибарын җәлеп итәргә тиеш. Беренче чорда, әлбәттә, ниндидер адаптив чаралар ярдәмендә, ниндидер күчеш чаралар ярдәмендә, ниндидер попсовый, джинсовый ходлар ярдәмендә. Ләкин киләчәктә, минем уйлавымча, чиста милли радионы, китап радиосын тыңларлык бер кавым аудитория җыелачак. Бәлки ул бик күп тә булмас. Бүгенге көндә татар радиолар аудиториясе алар күп түгел, алар якынча 7-8% тәшкил итә Казанда, Татарстанда. Шуңа күрә минем уйлавымча китап радиосы ярдәмендә бу аудитория киңәйергә тиеш. Чөнки китап радиосы аудиториясенә юнәлгән аудиторияның күбелеше бүгенге көндә максы күләм радионы тыңламый. Менә сез, без беләбез, менә дикторлар бар һәм диджейлар бар. Аларның аермасы нәрсәдә? Менә шул хакта әйтеп үтсәгез иде, һәм сез әйттегез диджейлар дип. Безнең татар диджейлары арасында сыйфатлы диджейлар бармы? Ничек уйлыйсыз? Татар диджейлары, менә диджейлар һәм дикторлар. Диктор төшенчәсе ул минем карашка универсаль төшенчә. Ягъни мәсәлән, халык алдына чыгып, менә минем кебек төзек итеп шаяртам. Ниндидер мәгънәле әйбер, шигыр, әдәби әсәр, индер декламация сөйләй икән, бу диктор дип атала. Ягъни дикторның вазифасы әзер текстны кешегә җиткерү. Диджейның вазифасы үзе текст уйлап табып, аны кешегә җиткерү. Кешегә җиткерү формасында аерма юк. Аерма бары тик интонацияда гына. Аерма бары тик сөйләмнең чисталыгында гына. Аерма бары тик интеллектның дәрәҗәсендә генә. Диджей, сифатлы диджей булу өчен бик акыллы кеше булырга кирәк. Сифатлы диджей булу өчен беренчедән баш кирәк, икенчедән тел кирәк, һәм өченчедән шушы баш белән телнең бергә бәйләнгән булуы кирәк. Әгәр дә синең телең аерым сөйләй икән, башың аерым сөйләй икән, бу очракта син начар диджей. Әгәр дә синең телең генә сөйләй икән, башың бөтенләй юк икән, син начар диджей. Синең башың эшли, ләкин син шуны төзек итеп, матур итеп, халыкка аңлаешлы һәм халыкка кызыклы итеп, һәм хәтта бик гади интеллектлы кешегә дә кызыклы итеп сөйләй алып бирә алмыйсың икән, телең юк икән, син сифатсыз диджей. Әгәр дә синең башың да бар икән, әгәр дә синең телең дә бар икән, һәм син шул баш белән телне куша да беләсең икән, син супер диджей. Шәп, ә бездә алар бармы соң? Бездә алар бар, 90-нчы еллар ахырыннан алып, 2000-нчы елларның 2010-нчы елга кадәр без шушы үз фикерен үзе җиткерә белүче диджейлар мәктәбе өстендә эшләдек.
Без аларны булдырдык, алар бар. Аларның инде кайберләре бу яштан узып чыкканнар. Диджей ул кем? Диджей ул яш күңелле, һәр вакыт шат, бернинди теге тормышта урамда барган негатив вакыйгаларга айрым ничек дип әйтим, катнашы булмаган, һәр вакыт хыялый, ләкин шул вакытта акыллы кеше. Ә яш үсү белән 25-30-35 яштан узган кеше инде диджей була алмый. Ул аны тормыш баса, аны гаилә баса, аның балалары бар, аның мөгамәләсе бар, аның төбеше бар. Дөресен әйткәндә диджей булып тормышына тулы мәгънәсендә алып барырлык итеп акча эшләп булмый. Диджейлык ул беренче чиратта үзеңне күрсәтү. Диджей ул витрина экземпляр. Шушы витрина экземплярыннан син инде витринада күренгәндә, витринадан карап сине сатып алалар инде кулланучылар. Туйга, концертка, яисә башка чарага. Алар шулда. Менә радиога килгәндә, анда әдәби әсәрләр, ретро җырлар дип әйтеп киттек. Сәяси, иҗтимагый тапшырулар булачакмы, планлаштыраламы, юкмы? Сәяси, иҗтимагый тапшырулар ниндидер күләмдә булачак. Нинди күләмдә һәм нинди темада? Беренче ратта, әлбәттә, безнең төп тема милли генофондны, милли ДНКны саклап калу, аны торгызу өлкәсендә өлкәсенә караган аналитик программалар булачак. Алар бәйләнгән булырга тиеш, әлбәттә, шушук әдәбият белән, шушук матур сәнгать белән, эстрада сәнгате белән, культура белән, мәдәният белән. Без монда беренче теге сәяси лозунглар күтәреп, яисә файдасыз һәм кирәксез радикаль кәйф таратучы программалар ясарга җыенмыйбыз. Аның кирәге дә юк. Аның мәгънәсе дә юк радиода ясауның. Сәясәт һәр кешенең күңелендә. Шулай бит. Һәм һәр кеше сәясәтне үзенчә кабул итеп, шушы сәясәткә, шушы иҗтимагый тормышка үзеннән өлеш кертә. Безнең бурыч, кабатлап әйтәм, милли генофондны саклап калу. Аңлашылды. Менә сез үзегез дә күп еллар буе радио өлкәсендә эшләгән кеше, һәм әлбәттә ки, шоу бизнесны беләсез. Менә ничек уйлыйсыз? Бәйегез безгә кызыклы, татар шоу бизнесы хәзер нинди хәлдә? Ничек бәйләр идегез? Татар шоу бизнесында мин кайнадым 1995 елдан алып 2014 елга хәтле. 2014 елның ахырына хәтле, 2014 елның ахырында мин туеп туктап, күчтем башка өлкәгә, күрәсез, беләсез. Менә шушы 20 елга якын үсеш дәверендә татар эстрадасында берничә кризис булды. Гомумән 97 елда башланган менә бу яңарыш 97 елда масса күләм килеп керде эстрадага. Габделфәтләр, Айдарлар, Салаватлар, Ханияләр, Зәйнәпләр, аларга әлбәттә ярдәмче булды шул ук вакытта ачылган коммерция радиолары. Шулай бит. Шул ук вакытта килеп керде ыбыр-шыбыр килде китте дип әйтәм мин хәзер мен аларны. Ул вакытта алар әлбәттә радионы тудырыр өчен бик кирәкле экземплярлар иде, һәм чагыштыру өчен, аерманны белү өчен Айдар белән ул кеше арасында, Габделфәт белән теге әфәнде арасында аерманы, контрастны сизү өчен ул вакытта кирәк иде. Әлбәттә 97 елдан алып 2001-2002 елга кадәр бу кавым үсте, һәм билгеле бер культура формалашты. Билгеле бер урысча әйткәндә куллану потребление формалашты. Ләкин билгеле бер формалашкан кавым вакытты җиткәчтен түзәрә башлый дип әйтә алмыйм, ул гына җитми башлый. Менә бит кешегә дә шулай бит, нәрсәдер ул нәрсәдер тели, ул аны ала, карый алды, һәм аңа тагын нәрсәдер кирәк. Кеше эзләнә башлый. Һәм шушы әйберне мин атыйм эстрадның кризисы дип. Шушы вакытта магнит кебек, вакуум кебек тартып ала үзенә урамнан, читтән төрле элементларына эстрада. Итеп суырып ала, анда ул пышырагы да, чистасы да, кәкрісі де, емсізі де, матуры да, бик талантлысы да, бик сәләтлісі де шушында кіріп орнаша, һәм әкрен генә қойни башлый. Кайни, һәм бер вакыттан соң тагын кризис туа. Бүгенге көндә мин аерылып торган лидерларны күрмим. Без теге вакытта аты идек беренче эшелон
жыршылар деп бірінші жылын жыршылар Салават, бірнінде шартсыз, еме, Зейнеп, Хания, Айдар, Габдельфет, бірнінде шартсыз. Нәш ұшы беш кіші алар алып баралар деп тартып эстрадыны. Бұл бірінші жылынды. Ол қағылысыз, ол бірнінде де шиклерге берілмәсілік аксиома еді. Бүгінгісі күнде аларының ішшенлігі бірнен қадар сөрілді деп санайым. Ләкин алар білен бір реттен эстрадыға келді, мен айтамыз бет 600-ге яқын. 600-ге яқын жыршы деп. Мен алар арасында бірінші эшелон деп атарлық жыршыларын мен көрмеймін. Һәм мен мұны атайым кризис деп. Әлбәттә, бүгінгі сәкендә шартлар да башка. Әгәр дә бүген әлбәттә теге вакытта без атыйдык эстрада деп, бүгінгі сәкендә без атамыбыз эстрада деп, атыйбыз шоу-бизнес деп. Монда бизнес китте. Монда сәхнәгә чыгу өчен кеше арасында танылу өчен бар тик акча гына кирәк. Ә ул вакытта талант һәм берни кадәр акча кирәк иде. Берни кадәр акчаларда. Ә бүгенге сәкендә акча булмаса син чыга алмыйсың шушы 600 кеше арасыннан. Аның өчен син экстра талантлы сәләте булырга тиештең. Шуңа күрә бүгенге сәкендә мин эстрадада кризис дип таныйм һәм китап радиосы алдына куелган бурычларның берсе булып, минем караштан бүгенгесе тресенди эстрада, тресенди кризис шартларында без бит әйләнеп карарга тиеш базарга, без каян килдек, без нәрсә эшлидек элек шушы кризистан чыгу юлларын эзләгәндә. Минем уйлавымча, беренчел һәм бүгенгесе көндә иң зур шанс безнең артка борылып, кире үзебезнең үткәндәге кайтып, үзебезнең эстрадабызның җирсәнгатенең нигезенә кайтып, шуларны яңадан торгызып, эфирга чыгарып, кеше каршысына, кеше алдына чыгарып, бүгенге көндә хезмәт куючы, эстрада сәнгатьтә, сәхнәдә хезмәт куючы кешеләрнең программасына шушы җырларны кертеп, аны бит һәр кем башкара алмый. Башкара алганнарның әлбәттә, аны башкара алмаган кеше үзенең программасына алмый да. Шушы рәвешле берникадәр селекция ясау, берникадәр градация ясау яшерен бурычы безнең милли радиобызның. Һәм ничек уйлыйсыз, бу кризисны, сез әйткән кризисны җиңеп чыгып булырмы? Ул ничектә булса хәл ителерме? Фаразлар. Кризисны җиңеп чыгу өчен кирәк шушы өлкә өчен кайгырган, борчылган һәм риясыз лидерларның булуы. Әгәр дә андый лидерлар килеп чыга икән, бу хишексез кризис узып була. Һәр хәлдә кризис бик күп очракта чистартуга китерә, һәм бик күп очракта ничек дип әйтим, өлкәне яңа дәрәҗәгә күтәрә. Һәр бер кризис, һәр бер революция ул җәмгыятьне өскә күтәргән. Шуңа күрә бүгенгесе теге ул актив кризис түгел, ул кискен кризис түгел, ләкин бүгенгесе көндә рәхәтләнеп бер сүзсез бөтен халык шыгырым тулып стадион җыеп карарлык җырчы юк. Анарсың, шулай күзәтәбез шоу-бизнес өлкәсендә теләсә ни сүзләр әйтү, кимсетү, менә шундый күренешләрне күрәбез. Мондый вакыйгалар узган чорда булмаган дип беләм, аны хәтлегем сез күренешләр. Моңа ничек карыйсыз? Сез ялгышасыз, андый сүзләр электә бар иде. Электә булган, безгә кадәр дә булган алар ул вакытта Instagram булмаган. Шуңа күрә ул шул чыккан пишрак һәм начар исле гайбәт рәвешендә халык арасында бата килгән. Һәм кешедән кешегә күчкәндә гадәттә бит инде ул гайбәткә мөгез дә үсә, колак та үсә, койрык та үсә. Шуңа күрә ул шул рәвешле йөргән. Алар бар иде, алар мин әйтеп киткән беренче эшелон, ул вакыттагы беренче эшелон җырчылары өчен дә актуаль проблема булды. Бер яктан, икенче яктан аларны популярлаштыру коралы буларак талар хезмәт итте, чөнки кеше турында сөйлиләр икән, димәк кеше популяр. Ә бүгенге көндә бара торган кара пиар күп очракта гына түгел 99% очракта ул уйланылмаган, төпкә кадәр ахырын уйлап бетермәгән пиар һәм шуңа күрә аның исе дә начар һәм аның последствияләре ничек була татарча? Нәтиҗәләре. Һәм аның нәтиҗәләре дә
көтілмәген бұла. Хейтик, кімдір тілеген екен өзін өтәрір үшін кімдір пішіратырға. Деге пішіратырға тілеген кіші әйләніп аңа түкірмәді. Мұнда кім пішірақ қалды? Пішірақ қырғытқан кішінің өзіне пішірақ кері қойды. Хар вақыт. Бұл халықның зереклігі халықта хар вақыт келген сөз. Мен мен дұрыс аңладым ма? Е-е-е. Хәм сіздің татар матбуатына қарата фикіріңізді бик қызықлы бізге. Менә сіз аны күзетіп барасыз ма, қарап барасыз ма, аның оңай һәм кемшілікле яқлары нинди? Татар матбуғаты турында мен социаль фильтрлерде де, алардан башқа да һәр вакыт әйтә киләм, чөнки мин күзәтәм, чөнки мин бу өлкәдә эшлим. Әлбәттә, татар матбуғатының традициялары бар. Аларны мин беләм. Һәм шулай ук бүгенге көндә бара торган шулык вакытта теге ничек дип әйтим, фән техника прогрессы шартларында бара торган үзгәрешләрне шулай күзәтеп киләм. Татар матбугаты бүгенге көндә ул бар, ләкин ул примитив. Ул примитив. Барыбер дә без ничектер масса күләм халыкка кызыклы булган темаларны, вакыйгаларны чыгарып, дөрес һәм кызыклы итеп күрсәтә белмибез. Моның өчен безнең башыбыз җитми, моның өчен безнең тәрбиябез җитми. Дөресрәге тәрбиябез комачак үтә күп очракта. Текстлар примитив. Текстлар эшло һәм кызыклы түгел. Текстларның күбесе констатацияга кайтып кала. Аналитика татар матбугатында ноль. Аналитика юк икән, матбугат юк. Һәм менә сез инде шул ук вакытта татар мохитендә дә кайнаган кеше. Һәм безнең бит инде төрле вакыйгалар булды менә бу соңгы 3 елда дип әйтәм инде. Татар теленә карашыгыз ничек, аны ничек саклап калып була сезнең фикрегезчә? Татар теле буенча 3 ел элекеге үзгәрешләр буенча минем теләсә кайсы милләт өчен борчылучы, кайгыручы кешенекеннән айрымлыклы фикрем юк. Мәктәпләрдә татар телен укытуны бетерү бу турыдан-туры милләтнең милли ДНКның, милли генофондның бик яхшы булмаган киләчәгенә китерәчәк. Чөнки гаилә бер хәл, баланың 11-нче класска кадәр күп өлеше күп вакыты үтә мәктәптә үзенең яшьтәшләре, үзенең укытучылары арасында һәм нәрсә генә әйтсәк тә, тәрбия гаиләдән килә дип әйтсәк тә, әгәр дә бала кулында гаджет, телевизорда русча тапшырулар икән һәм моның өстенә мәктәптә дә татар тел дәресләр һәм татар телендә укыту юк икән, бунда инде 100% аларның балалары татарча белмәячәк. Бу бер мәсьәлә, ә инде ничегерәк гидер ул сорау 3 ел татар теленә карашыгыз булып инде татар теленә карашым ни татар теленә карашым татар теленә карашым үземнең гаиләмдә үсә шулай ук 3 бала алар татар телен бик начар беләләр һәм минем уйлавымча без гаиләдә сөйләшәбез татарча гына ләкин шуңа да карамастан алар татарчаны начар белә бу минем теге мохиттагы рус теленең басымын һәм мәктәптәге татар теленең булмавын сызып китергән һәм менә бу татар теле дәресләрен санын киметү нәрсәгә китерер? Аны кыскарттылар бит инде. Киметтеләр. Ул киләчәктә нәрсәгә китерер? Менә шул шундый кысрыклау дип әйтик. Татар теле дәресләрен кысрыклау беренчедән бу кысрыклау безнең үзебездән тора. Әгәр дә без кысрыклатмыйбыз дисәк, аны беркем дә кысрыклата алмый. Без 70 еллык совет заманын үттек. Ул вакытта да без бердәм совет халкы идек, татарда түгел, калмыкта түгел, марида түгел идек. Ләкин шуңа да карамастан 70 ел буена без үзебезнең үзаңыбызны, үзебезнең телебезне
саклап кала алдык. Менә мин һәм сез моңа аерым мисал. Шулай без татарча фикерли беләбез, уйлый беләбез, аралаша беләбез. Әгәр дә татар телен мәктәпләрдә бетерәләр икән, димәк инде татар телен башка урыннарда куллану өчен шартлар тудырырга кирәк. Шулай бит. Ниндидер клублар, ниндидер түгәрәкләр, ниндидер мохит, ниндидер лагерьлар бәлки. Һәм һәр даим һәр гаиләгә кирип татарча, татар телендә һәм татар сәнгате, татар мәдәнияте белән бәйле рәвештә адаптив чаралар үткәрергә кирәк. Хәзер кеше, татар кешесе шәһәрдә дә, авылда да кирип качты өенә. Ул өеннән чыкмый. Аның әйләнә торган мохит белән аралашуы өчен урам өеннән урамга чыгырга кирәкме? Менә безнең бит изоляция булды бит, беркем дә кайгырмады, борчылмады да. Һәр кешенең кулында телефоны бар, һәр кешенең кулында бар гаджеты, ул өеннән чыкмый гына әйләнә торган дөнья белән аралаша ала. Ул хатын җибәрә ала, ул әйтеп мессеж җибәрә ала, ул кыска хәбәр җибәрә ала, смс җибәрә ала. Ул һәрхәлдә скайптан яисә ватсаптан шалтыратып видео элемтә буенча үзенең күршесе, әтисе, әнисе, баласы белән сөйләшә ала. Шуңа күрә өендә утырган, өенә кирип бикләнгән татар милләтеннән булган кешеләргә һәр даим аның татар сәнгатенә булган табигый хәҗәтен тукландырып тору өчен нинди дә булса юллар белән һәр вакыт татар телен, татар мәдәниятен, татар сәнгатен аңа кертеп торырга кирәк. Һәм безнең милли радиобыз бу очракта әлбәттә төп рольләрнең берсен уйнарга тиеш, чөнки һәр кешенең өендә бар радиоалгыч һәм җигдибәйтем үзенең досугын оештырганда эшләргә эше булмаганда, исә киресенчә эшләргә эше күп булганда, эшләгән вакытта да теләсә кайсы вакытта кеше кушып куяла радионы. Әгәр дә инде без шушы радио аша милли сәнгатьнең, милли мәдәниятнең, милли телнең кыйммәтен җиткерә алабыз икән аңа, ул тыңларлык дәрәҗәдә, кабатлап әйтәм, һәм аудитория аны ашарлык, аны кабул итәрлек формада, без шушы бурычны үтәгән булып чыгабыз. Һәм шулай ук, әлбәттә, гаджетлар ярдәмендә керергә кирәк кешенең башына. Кабатлап әйтәм, кеше өендә утыра, һәм аның каршында гаджет. Әгәр дә аның гаджеты эченнән килеп чыга икән, татар теле, татар орнаментлары, һәр нәрсә, ул бит кешенең башына салынган. Безнең бит ДНК-га салынган, менә бу орнаментлар, милли моң. Без бит бер дә испан музыкасын үзебезнеке дип җанга якынып тыңламыйбыз. Ни өчендер бер гомеребездә ишетмәгән булсак та, без татар моңын якынрак күрәбез. Италия, Италияның бөек арияларына караганда. Шулай бит. Шуңа күрә шушы хәтерне, халыкның хәтерен һәр даим без яңартып торсак, аны туйындырып торсак, минем уйлавымча, телне бетерүнең дә, дәресләрне бетерүнең дә нәтиҗәсе ул кадәр аянычлы булмаячак. Әгәр дә инде без масса күләм рәвештә радиоларны ясамыйча, ниндидер масса күләм чаралар ясамыйча, кешенең өенә кереп аңа тәсир итерлек. Кешене бер максимум ике буыннан татар милләте ул ассимиляцияләнәчәк. Татар информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.